Сәлем достар, бірнеше күннен ғашық жанлар бір-бірсіне қышақ-қышақ шешек, кила-кила конфет, емшақ ойыншықлар, валентинкалар бүләк етіп, мәхәббәткә бағышланған жырлар башқарылардыр мағайын. Аңлашыла ки, ғашиқлар күні яқынлаша. Шул уңайдан хит-парадыбыздағы қатнашушы жырчыларға үзегезнең репертуарда, яки башкалар иҗатында мәхәббәткә атап язылган кайсы жырны якынрак күрәсез дип сорау бирдек. Җавабы киләсе минутларда музыкаль каймак хит-парадында. Ялгыз кайын жыры белән хит-парадта тәүге адымнарын ясаучы яшь башкаручы Илгиз Хәнәфиев соңгы вакытта бик тә Хәмдүнә Тимергалиева һәм Манир Ахмаев башкаруындагы бер картлыкта, бер яшьлектә жырына мөкибән. Бу жыр дәртле дә, темплы да, мәхәббәт турында дип тә аңлатты үз приоритетын Илгиз. Һәр хәлдә үзенең башкарасы жыры моңсу булса да. 15нче баскыч ялгыз кайын. Үй артында ялгыз кайын картайган инде бераз. Елда язын яшелләнә күңелләрдә гаман яз. Утырдым агыз ялгыз кайын язмышка. Ялгызда кала күрмәгез, юл бирмәгез сагышка. Утырдым агыз ялгыз кайын язмышка. Ялгызда кала күрмәгез, юл бирмәгез сагышка. Ялгыз кайынның тылымын бары җилләр селкетә. Кемнедер улда сагынган, кемнедер улда көтә. Утырдым агыз ялгыз кайын язмышка. Ялгызда кала күрмәгез, юл бирмәгез сагышка. Утырдым агыз ялгыз кайын язмышка. Ялгызда кала күрмәгез, юл бирмәгез сагышка. Талиян тартып жыр-жырладым, кемнәр тыңладым икән. Уйлап шатлык сагышларын бер аз моңладым икән. Утырдым агыз ялгыз кайын язмышка. Ялгызда кала күрмәгез, юл бирмәгез сагышка. Утырдым агыз ялгыз кайын язмышка. Ялгызда кала күрмәгез, юл бирмәгез сагышка. Ялгызда кала күрмәгез, юл бирмәгез сагышка. Ялгызда кала күрмәгез, юл бирмәгез сагышка. Илгиз кебек музыкаль каймак хит-парадына беренче тапкыр аяк басучы Мамадыш кызы Галина Файзуллина мәхәббәткә багышланган моңсу җырларны якынрак күрә икән. Бигрәк тә җырчы Иркәнең элегрәк башкарган җырларын. Ә Галинаның үзенә килгәндә, бу җырга ул инде Казанның бер отелендә клип та төшереп өлгергән. Эчтәлеге бик моңсу бу клипны бүген сезгә тәкъдим итәбез.
юғалтты мәғәнәсін. Түн, сенсіз ұзын сүйгенім. Мен сенсіз қанатсыз ақыш сыман. Сен білмейсің. Мен сені яратам, гүл янып тек сені өліп сүйем. Тек янымда төгілісің сен. Сені сағынам мен. Жаным сүйгенім, бик көп қалалар, бик көп шақырымдар қазір кең. Біздің янда араларда білем нешіп сеңа қиын екен. Тек әзірек өтсін уақыт һәм мен қайтырмын, мен құшақлармын сені, өбәрмін сені һәм яратырмын сені. Мен сағындым нақ сені құяшым, өліп сағындым сені мәхәббәттім. Мен сені яратам, гүл янып тек сені өліп сүйем. Тек янымда төгілісің сен. Сені сағынам мен. Әрбір түшімде көрем сені, өбәм һәм құшақлаймын сені. Тұтам сенің назлы жылы қолларыңнан, аңым сені нешік қазір қиын сеңа. Аңла сенде, сен менің ойларымда һәм жүрегімде сақлым тек сенің есімің. Мен сағындым нақ сені құяшым, өліп сағындым сені мәхәббәттім. Юғалтты мәғәнәсін. Түн, сенсіз ұзын сүйгенім. Мен сенсіз қанатсыз ақыш сыман. Сен білмейсің. Мен сені яратам, гүл янып тек сені өліп сүйем. Тек янымда төгілісің сен. Сені сағынам мен. Сүйген кішісіне күйеуге шығарға қияланушы Вероника Кузнецова өзінің күнләшмә жаным жырын бик яратып башқарам дей. Күптән шырашып ерсәк тә егетем қаман тәқдим ясамады әлі. Әллә көнләшә шунда, әллә өлгермәгән. Аңламассың аны. Шуңа да үзенә атап жырлар да башқарып карыйм. Ахыры ничек булыр инде ди. Бүген 13нче баскычта булучы җырчыбыз. Seni
Репертуары 90% мәхәббәтле җырлардан торучы Ленар Сәйфиевка Ленур Зайнуллин иҗат иткән ничә еллар инде «Син бик еракта» композицияләре бик кадерле икән. Бәлкем бу минем иҗатымда беренче башкарылган, мине таныткан җырлар булганга шулайдыр дип аңлатты үз сүзләрен Ленар. Моннан тыш Сергей Лазаревның «Биение сердца» җырында рәхәтләнеп тыңлый икән бүген 12нче урында булучы җырчыбыз. Күрекмәнгә туя алмам, чәчәкләрнең гүзәл нурлы йөзеңенә, нурлы йөзеңенә. Йөрәгемә язып барам, миңа әйткән һәрбер назлы сүзеңенә, назлы сүзеңенә. Мәхәббәтем туган җырмыннар, сиңа диеп шатлык тарата. Күңелем җырлый бит булганга, син, сине генә бары яратам, яратам, яратам. Әйтер идем сиңа, яратам, яратам. Әйтер идем сиңа. Мәхәббәтем туган җырмыннар, сиңа диеп шатлык тарата. Күңелем җырлый бит булганга, син, сине генә бары яратам. Мәхәббәтем туган җырмыннар, сиңа диеп шатлык тарата. Күңелем җырлый бит булганга, син, сине генә бары яратам, яратам, яратам. Әйтер идем сиңа, яратам, яратам. Әйтер идем сиңа. Ярчаллы җырчылары өчен үз якташларының җырлары күңелләренә май булып ята икән. Мисал өчен ярчаллылар, автор башкаручы Илгиз Мортазин һәм Гөлназ Закирова башкаруындагы «Синең өчен» исемле җыр бүген хит-парадта булучы Ринас Әхмәтовның «Яраткан җырлар» исемлегендә. Үз репертуарыннан «Сине сөйгән өчен» җырын бик якын күрә. Ләкин бүген ярчаллы егете шулай ук мәхәббәткә, парлы тормышка багышланган «Яшиселәр» килә җырын башкарыр. Бергәләп тыңлыйк. Беләсеңме, синең белән җирдә гөрләттереп яшиселәр килә. Сине генә сөеп һәм үзем сөелеп, изге җаннар белән тирә юнедә. Беләсеңме, синең белән җирдә таңнарымны каршылыйсым килә. Карашыңны тоеп йөзләремдә, барысы да йоклаган иртәдә. Беләсеңме, синең белән җирдә яшиселәр килә мәңге бергә. Балаларга үрнәк булып гелдә, ынтылмаслык булып киткәч төнедә. Ынтылмаслык булып киткәч төнедә. Барлык җырларымны да яратып башкарам. Шуңа аларны бик аермыйм дип сүзен башлады Илгәрәй. Мәсәлән, язлар җиткәч дигән җырымны 2010 елда беренче тапкыр туемда башкардым. Ул үзенә күрә сөйгән ярыма сюрприз да булды.
Ә хит-парадтағы жырға келгенде, ул шулай ук минем тормыш иптәшемә багышланган жыр. Ә хатынымны мин бик яратам ди яшь башкаручыбыз. Димәк, 14 февраль көнне Илгәрәй көне буе тормыш иптәшенә шул жырларны гына җырлап йөрер инде. Ә хәзергә клибын карыйк. Мин бит сине үзем эзләп таптым, ни өчен соң качып сөймәскә? Йөрәгемдә янган утлы хисләр, синең өчен мәңге сүнмәскә. Янган йөрәк әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт, бер-береңне торсаң сагынып. Иртә кичен көндә синең белән, исләремнән бер дә чыкмыйсың. Башкаларга киртә кырып куйдым, хәзер синдә чыга алмыйсың. Янган йөрәк әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт, бер-береңне торсаң сагынып. Мин бит сине үзем эзләп таптым, диварларын ватып җимереп. Шуның өчен хәзер янып яшим, бәхетләрен татып сөенеп. Янган йөрәк әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт, бер-береңне торсаң сагынып. Әгәр халык арасында мәхәббәткә багышланган иң билгеле җыр нинди ул дип сораштыру үткәрсәң, мөгаен күпләр «Мин сине яратам» җыры дип җавап бирерләрдер. Чөнки әлеге җырның кушымтасын яттан белмәүче сирәктер ул. Бу җырны беренче тапкыр 1990 елда Зәйнәп Фәрхетдинова башкара. Аның белән бергә укучы Актаныш егете, танылып килүче композитор Инсаф Хабибуллин иҗат иткән бу композиция бик тиз арада популяр булып, хәзерге көнгә кадәр актуальлеген югалтмый. Бу җырдан тыш Зәйнәп ханым үз репертуарыннан Умырзая җырында һәм Зөфәр абый белән бергә башкарган матур дуэтларын да бик ярата. Шулар арасында Кояш җыры да. Кояш чыга күкләрдә, якты көннәр телләргә, гомерләрнең һәр минуты безгә бүләк итәргә. Гомерләрнең һәр минуты безгә бүләк итәргә. Гомер үтә көткәндә, үтә
Рус эстрадасыннан Татьяна Буланова репертуарындағы мәхәбәткә багышланган җырларга мөккибән булучы Эльмира Сулейманова үзенең дә бер җырын айырып әйтте. Гөлфия Шакирова һәм Наил Сулеймановның күңел кышы җырын мин бик яратып башкарам һәм бу җыр миңа аеруча кадерле. Чөнки әлеге җырны татар җыры сәхнәсендә башкарып, мин беренче тапкыр алтын барслы булдым. Шуңа да әлеге концертларымда ул җырны гел башкарачакмын диде Ярчаллы кызы Эльмира. Вәгъдә итеп тагы язмыш, шакырасын ерак сәфәрләргә. Каршыга ачы җилләр исә дә, рәхәт кайтуы туган җирләргә. Ялтырап ята күзгә юллар, кырылыр кайларга җитеп. Онытмагыз дуслар, туганнар, узап кайтмай торсам китеп. Ялтырап ята күзгә юллар, кырылыр кайларга җитеп. Онытмагыз дуслар, туганнар, узап кайтмай торсам китеп. Бер сүз әйтмә күңел тулган чагы, калдырып китәмен тагын сезне. Изге уй тигезге ният белән, дусларым озатыгызчы мине. Ялтырап ята күзгә юллар, кырылыр кайларга җитеп. Онытмагыз дуслар, туганнар, узап кайтмай торсам китеп. Ялтырап ята күзгә юллар, кырылыр кайларга җитеп. Онытмагыз дуслар, туганнар, узап кайтмай торсам китеп. Җыр өлкәсендә мәхәббәт темасы иң киң таралган тема дип башлады сүзен Лилия Хайруллина. Чит ил җырларыннан Консуэла Веласкес иҗат иткән «Бәсәме мучы» иң яратканнарымның берсе. Бу җырда ниндидер искиткеч сихри көч бар дип саныйм. Бу мәхәббәт турындагы гомерлек җыр. Татар җырлары арасыннан нишләптер күбесенчә җавапсыз мәхәббәткә багышланган җырларны яратам икән. Без кавышмадык, гафу ит иркәм, эзләмә син кабат очрашулар, алар бик моңлы. Үз репертуарымнан мәхәббәт хисләрен яхшы ачучы, бирмә мине беркемгә дә җырын яратып башкарам. Ирем дә бу җырны бик ярата, үзенә багышлап җырлыйм бит. Мондый эчтәлекле комментарий өчен Лилия зур рәхмәт. Хәзер җырыңа да күчик. Бирмә мине беркемгә. Гөлләр булып сукландырда, күңелемне гайраны. Күзләремне яслар итсин, кышларымны җәйләри. Тибрәт сөю бишегемдә, күңел сазларың белән. Бәйлә мине
Бу елны Татар җыры фестивалендә кабатланмас тавыш номинациясында җиңү яулаган ярчаллы егете яшь җырчы Илшат Хамадиев үзенең әлегә бик үк зур булмаган репертуарыннан үпкәләтәсең һәм сине эзлим җырларын аеруча яратам ди. Үпкәләүле җырларны башка вакытка калдырып торыйк һәм игътибарны сине эзлим җырына юнәлтик әле. Бүген ул җыр 6нчы баскычта. Иртә кичен җырлар аша насип ярымны эзлим. Шул түгел микән димендә матур кызларны күзлим. Бергә җырларымны саклыйм мин күңелемдә. Таба алмый йөрисеңме әллә, эзлисеңме үзеңдә? Һәр кеше парлы туа ди, минем барым кайдара. Күрми калырмын дип куркам, үзең мине эзләп таз. Минем барым кайдара, үзең мине эзләп таз. Бергә атар таңнарыбыз язлардамы, күзләрдәме? Каясың син, әй чибәр кыз, миңа язмыш язганы. Тирә-якта күпме чибәр, әй кайсыгысың миңа? Җырлый сине эзлим, кушыл әле җырыма. Һәр кеше парлы туа ди, минем барым кайдара. Күрми калырмын дип куркам, үзең мине эзләп таз. Минем барым кайдара, үзең мине эзләп таз. Александр Серовның «Я люблю тебя до слез» һәм Селин Дионның «My Heart Will Go On» җырларын бик таратучы гүзәлем музыкаль каймакта булучы үзенең ул мәхәббәт җырына да битараф түгел. Чөнки ул җыр аның сөеклесе Салаватка багышланган бит. Салават миңа көндә комплиментлар әйтеп тора, төрле сюрпризлар ясый. Әле якын киләчәктә аның белән дуэт та яздырырга җыенабыз ди, хит-парадта да сөеклесе янында булучы гүзәлем. Йолдызларга менеп, таң атканын көтеп, ялкынланып нурлар сибәмен. Син минеке дие, чакыр мине сие, янарыңа очып киләмен.
Салават Миннихановның сүйген яры «Титаник» киносының саундтрегінамы кибен болса, Салават үзе «Телохранитель» киносында яңғыраушы Уитни Хьюстонның «I will always love you» жырына ғашық екен. Шулай ук Сосо Павлиашвили һәм Лариса Долина башкаруындагы «Я тебя люблю» дигән дуэтны да көн сайын тыңлый алам ди. Үзенең репертуарында «Җаным белән ант итәм» җырын да читтә калдырырга ярамый. Чөнки Салават аны бар күңел җылысын биреп башкарган һәм яхшы гына клип та төшергән. Безгә исә дуслар бу клипны күзәтәсе генә кала. Seni canım canım Göz olmam kebe kurem Seni canım canım Bir kimge de min birmem Senin canım canım Mehabbetni min saklarmam Canım bilen on didem Үземнең репертуардагы барлык җырларны да яратам. Җырышамаса мин аны үземнең репертуарга кертмим дип башлады сүзләрен Лилия Гимаддинова. Ләкин беренче номерлы җыр булып минем өчен әкият тора. Чөнки ул җыр мине тамашачы белән таныштырды. Күбрәк бәхетле мәхәббәт турында җырларга яратам. Үзем Аллага шөкер бәхетле булгангадыр инде. Башка җырчыларның җырлары бәхетле дә, бәхетсез мәхәббәт турында да булырга мөмкин. Иң мөһиме йөрәккә үтеп керә торган булуын телим ди беренче эшлекне ачып җибәрүче Лилия. Күңелгә якын җыр тагын да кадерлерәк була, әгәр аны үзең иҗат итсәң. Аңла йөрәгемне, сүзләре дә, көе дә Илназ Бахныкы. Шул җыры белән 2010 елда Илназ беренче тапкыр алтын барсы да булды. Һәм гомумән ул җыры аны танытты дисәм дә була. Ә рус эстрадасында иң озын буйлы җырчы Филипп Киркоровның «Просто подари» җырын бик яратып тыңлыйм ди. Син Киркоровны тыңласаң, ул сине тыңласын инде хәзер. Илназ Бах, эх бу дөнья куласа. Dünya şulay yaratılgan Bizden gine kalmagan Bayları da xanları da Мәңгі yaşay almagan bu dünya kulasa Eğlenə de bir basa Dünya zarı мәңгі bitmez Jırlab yaşay kişmasa bu dünya kulasa Eğlenə de bir basa Dünya zarı мәңгі bitmez
жырлап яшигишим аса. Булганына шөкөр иде, яшигисен чагында. Булганы бәхтеңне югалтма, сөйіп қал яшағында. Эх, бу дүния куласа, әйләнә дә бір баса. Дүния зары мәңгі бітмәс, жырлап яшигишим аса. Эх, бу дүния куласа, әйләнә дә бір баса. Дүния зары мәңгі бітмәс, жырлап яшигишим аса. Иінде бір үзігіне болғанда, қолына гитара алып, кізге қаршына басып, Элвис Преслиның Love Me Tender, Love Me Sweet жырын башқарыға яратушы Артур Салихов өзінің репертуарындағы барлық жырларыны да яратам дей. Чөнки олар барысы да мәхәббәткә багышланган. Бүгін башқарасы жыры да мәхәббәт хақында. Гүлназ Сабитова сүзләре, Оскар Усманов күйі «Үзгәләнмә». Абсолют хит музыкаль қоймақ хит парадында. Язмышлардан язмышларга күчеп, кемне бәрем бүген эзлисең? Үткәннәрне хаталарга бәйләп, юлларыңда кемне күзлисең? Очрашканда карама син, үзгәләнеп күзләремә, үткәннәргә юллар ябып, şirem üsken izlerine. Очрашканда карамасын, үзгәләнеп күзләремә, үткәннәргә юллар ябып, şirem üsken izlerine. Ташка тиңлисеңдер йөрәгемне, әллә миңа җиңел дисеңме? Йөрәгемне учлап басып торам, алалмыйча күктән күземне. Очрашканда карама син, үзгәләнеп йөзләремә, кирәк түгел инде хәзер яз кояшы күзләремә. Очрашканда карама син, үзгәләнеп йөзләремә, кирәк түгел инде хәзер яз кояшы күзләремә. Шуның белән хит парадыбыз тәмам. Барыгызны да якынлашып килүче гашыйклар көне белән тәбрик итеп, һәммәгезгә дә татлы, саф мәхәббәт теләп саубуллашам. Саубуллашам Роберт Миңнуллин сүзләре белән. Яратмаган йөрәк йөрәк түгел, яратмаган йөрәк кирәк түгел. Яратмыйча безгә ярамый. Очрашырбыз.